Тапшыруның алдагы матур сәләмен без Зур Чирклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 70 яшьлек олы юбилеен милләттәшебез Барсукова Әминә Идрис кызы каршылый. Аны әлеге гомер тантанасы белән ихластан улы Наил, килене Татьяна, кызы Галия, оныгы Усман, тормыш иптәше Альбина, кызы Әлфия, тормыш иптәше Илдар, оныклары Ринат, Алися, Диния, Ислам һәм кудагысы Хадиша кытлылар. Әниебез инде бу дөньяда олы кунак булып 70 ел гомер кичерә. Шуның 50-сен кадерле әтиебез, бабабыз Әкәшә Дауд улы белән яши. 1970 елда корган матур гаилә ояларын бизәп, беренче уллары Наил туа. 4 елдан соң кызлары Галия дөньяга килә. Ә инде 1984 елда төпчек балалары Әлфия дә бу дөньяга аваз сала. Безне бала чактан ук хезмәтне сөяргә, тапшырылган эшне җиренә җиткереп башкарырга, олыларны һәм кешеләрне ихтирам итәргә, укуда, хезмәттә һәм гаиләдә намуслы һәм гадел, тыйнак һәм сабыр, тырыш һәм эш сөючән, җаваплы һәм тәртипле, туганчыл һәм кешелекле булырга өйрәттегез. Без кайсы тармакларда гына эшләсәк тә, әти-әниебезгә һәм нәселебезгә тап төшермәскә, битләренә кызыллык китермәскә тырыштык. Синең укыган изге дугаларың безгә тормышта авыр шартларда көч-куәт исти. Авырлыкларга бирешмәскә һәм тагы да тырышыбрак эшләргә булыша. Сөекле һәм яраткан әниебез. Син үзең дә гомере буе хезмәтне сөеп, бүген дә тормышны яратып яшисең. Киң күңеллелегең өчен сине авылдашларыбыз хөрмәт иттеләр. Бүгенгесе көндә дә син авылыбызның хөрмәтле хатын-кызы. Син моңа бик тә лаек. Аллаһы Тәгаләнең кушкан юлыннан атлап, намазларыңны укып, гыйбадәтле гомер кичерәсең. Әниебез бик кунакчыл, аш-су ягына да бик уңган. Шуңа күрә аның табыны гел ризыктан сыгыла. Кергән бар кешене дә ул сыйламый җибәрми. Кадерлебез, ихластан сине шушы матур юбилеең белән кайнар кытлыйбыз. Алда да әти белән бер-берегезгә терәк булып, баланыкларыгызга үрнәк күрсәтеп, озын-узак яшәсәгез иде. Без сезне нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Якты йөзле, тәмле сүзле, газизлардан газиз әниебез. Мең рәхмәтләр укып сиңа, озын гомер, саулык телибез. Әле тагын бик күп еллар дәртле типсен кайнар йөрәгең. Бәхетле бул әни, рәхәт яшә, читләп бетсен кайгы борчулар, гел шатлыклар гына алып килсен һәр туачак матур алтаннар. Сәламәтлек сине ташламасын, болыт капламасын көннәрне. Яшә әни, бик озак шатлык белән. Син бит безгә бик тә кадерле. Хөрмәтле Әминә Идрисовна, сезне чын күңелебездән олы юбилеегыз белән без дә котлыйбыз. Ныклы сәламәтлек, озын гомер, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, шатлык, куанышлар теләп, Миләүшә Фазылҗанова башкаруындагы "Туган көнең белән әнием" дигән җырны бүләк итәбез. Бәхетле булыгыз. Анда булгач, шундай күңелләр рәхәт. Барысы
зур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын